Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Без инде 10 елдан артык көн сайын сезне сәламлибез, хөрмәтле милләттәшләр. Сезнең тормышыгызда булган вакыйгалар безгә бик мөһим. Бүген безнең программада Кавый Нәҗминең тууына 100 ел. Кавый Нәҗми безнең әдәбиятыбызда аерым бер этапны чагылдыручы шәхес. Татар курчагы Кузбасста да үз урынын тапкан. Үземнең әби-бабайларның искә тотып, шушындый бу үй ясадык. Казакъстанның татар үзәгендә Тартария чәчәкләре. Безгә бүген Кыргызстаннан кунак килде. Үзе буш кул белән дә килмәгән. Татарстанның Кече Чынлы авылы мәктәбендә заманча алымнар белән укыталар. Сәламәтлек буенча алтын дәрәҗәдәге уровендагы мәктәп булып саналабыз без. Үзбәкстанда яшәүче милләттәшебез Шәүкәт Айнетдинов. Бик сәләтле егет. Шафкатның юллары ачык була ала бирсә. Шәриф Камалның мемориаль фатиры булган Татар әдәбияты тарихы музеенда аларның сүнмәс уты дигән күргәзмә эшли. Ул язучы Кавый Нәҗминең 120 еллыгына һәм аның тормыш иптәше, тәрҗемәче Сәрвәр Әтхәмовага багышлана. Күргәзмә ачылышына килгән тамашачылар Тинчурин театры актерлары һәм музыкантлар катнашында перформанс карый алды. Әлеге гадәти булмаган форматны әзерләүчеләр Резидә Гарипова һәм Луиза Янсуар. Кунаклар арасында Кавый Нәҗми һәм Сәрвәр Әтхәмованың оныклары да бар иде. Толырак киләсе сюжетта. Күргәзмәдә фотосурәтләр, документлар, шәхси әйберләр тәкъдим ителгән. Биредә Кавый Нәҗминең сугыш вакытында татарларның батырлыкларын күрсәткән Бөек Ватан сугышында татарлар дигән китабы да бар. Үз вакытында халкыбызның исеменә тап төшермәскә дә ярдәм итә ул. Тагын бер экспонат аерым игътибарга лаек. Кавый Нәҗмигә энесе танылган шахматчы Рәшит Нәҗметдиновның бүләге – шахматлар. Шулай да иң кадерлесе – хатлар. Алар аша чорны күз алларга мөмкин. Араларында Муса Җәлил Кавый Нәҗмигә язган хатлар да бар, Шәриф Камал. Шул ук вакытта безнең бу журналының 5 еллык юбилей номерларын әзерләүдә катнашырга үтенечләр дә бар Кавый Нәҗмигә. Һәм дә иң кадерлесе сугыш вакытларын, сугышка кадәр дә бит әле аларның хатыны Сәрвәр белән язышкан хатлары, мәхәббәт хатлары дип әйтәбез. Һәм шунда ук чорның трагик яклары да күренеп китә. Гомумән, Милли музей фондларында аның мирасы шактый күп сакланган. Татар китабы йортында Кавый Нәҗминең шәхси китапханәсе дә бар. Һәм ул китапханәдә аның үзенең менә язгы җилләр романының төрле телләрдә тәрҗемәләре дә бар. Рус телендә дә, чех, словак, поляк телләрендә, башка менә безнең Авропа телләрендә тәрҗемә ителгән ул. Моннан тыш аңа төрле язучылардан, замандашларыннан бүләк итеп килгән китаплар, менә без алар аша күрәбез, чыннан да Кавый Нәҗмигә мөнәсәбәтнең нинди булганлыгын, нинди яшәрне аралашканын. Ул теге үзе менә бер кызык тарих. Һәм гомумән менә Кавый Нәҗми үзенең эзләнүләрендә, әсәрләрен җытканда нинди китапларны кулланган, без аларны монда шулай күрә алабыз. Кавый Нәҗми бала чагыннан ук авырлыклар күргән шәхес. Хәзерге Горький өлкәсе Кызыл Октябрь авылында туган. Тик 2 яшеннән Нужадан качып гаиләсе белән күченеп йөрергә мәҗбүр була. Казак байларына көтү көтә һәм төрле хезмәтләрдә ялланып эшли. 11 яшендә беренче шигырен яза, рус шигырьләрен татарчага тәрҗемә итә, 16 яшендә Казанга килә. Бәлки аның кайбер иҗатының кайбер аспектлары хәзер вакытта актуаль түгелдер. Яшьләр өчен бигрәк тә, чөнки барыбер әсәрләрнең бер өлеше язылган социалистик реализм жанрында, ул инде билгеле бер төсмерләр белән җиткергән әсәрләр. Әмма шул вакытта нәкъ менә әдәби яктан карасак та Кавый Нәҗми безнең әдәбиятыбызда аерым бер этапны чагылдыручы шәхес. Икенчедән, Кавый Нәҗми җәмәгать эшлеклесе буларак, гомумән ул замандагы язучыларның үзенә күрә бер лидеры буларак бик әһәмиятле шәхес. Чөнки беренчедән Язучылар берлеге оешкач 1934 елда ул аның беренче рәисе була, кулга алыначак кадәр шунда эшли. Рәислек чорында да соңрак депутат булгач та ул репрессияләнгән язучыларга ярдәм итәргә тырышкан. Сугыштан соң Муса Җәлил исемен аклауда да аның өлеше зур. Күргәзмәдә Кавый Нәҗминең Әминә Җәлилова белән язышкан хатлары да бар. Гаепсез рәнҗетелгәннәрнең хисләрен ул яхшы аңлый. Үзе дә репрессия корбаны. Кавый эше буенча тикшерү бигрәк озакка сузылды. Бер яктан бу борчый, икенче яктан куандыра. Яхшылап тикшерсәләр, аның гаепсез икәнен ачыкларлар иде. Үзәккә аның эше буенча хат юлладым. Бәлки барып ирешсә, файдасы тияр иде.
Күргәзмә ачылышында Кавый Нәҗми һәм Сәрвәр Әдһәмова хатларыннан төзелгән перформанс куйдылар. Икесе дә репрессияләнгән, икесе дә лагерьлардан исән-имин кайта. Арада хис кичерешләр белән тулы күпме хатлар йөргән. Гомумән, алар арасында үзенчәлекле тарихы булган тугры мәхәббәт. Кавый Нәҗми Сәрвәр Әдһәмованы яратып, әби патша дип йөрткән. Мин дәвәти белән базарга барганда, теге вакытны аның шундый сумкасы булды. Зурга сумка, без бардык Чеховский базарга. Анда алдык катык и төрле нәрсәләрне. И ул иде әзерләде ашарга. Потому что дәвәнием ашарга пешермәде, дәвәтием генә пешерде. Ул яратканны, конечно, мин сиздем. Но дәвәнием минем бик нык кеше булды, бик каты шундый рухы. Дәвәни үлде миңа 26 яшь булганда, поэтому анда күбрәк хәтерлим, ул миңа төрле нәрсәләрне сөйләде, и лагерь турында. Чараның Шәриф Камалның мемориаль фатирында узуы да юкка түгел. Кавый Нәҗми кулга алынгач, Шәриф Камал аны яклап чыгыш ясаган, дуслыкларына тугры калган. Ә бит ул вакытларда Кавый Нәҗмидән күпләр йөз шире. Уллары Тансыкны күргән кешеләр юлның икенче ягына чыга торган була. Шунысы игътибарга лаек, Тансык көчле радиофизик, язучының оныклары галимәләр. Алар шәхесләребезнең исемен саклау өчен кулдан килгәнне эшли. Ә Кавый белән Сәрвәр мәхәббәте турында күптән түгел операда иҗат ителгән. Бар китап, Сүнмәс мәхәббәт, ялгышмасам, анда аларның хатлары җыелган һәм шундый бик пронзительный юллар. Шул китапны безгә кулга эләкте. Һәм без просто илһамландык минем либретист белән, Айдар Ахмадиев белән, ул аның идеясы шул тарих турында язарга. Ә мин инде композитор буларак күптәннән сюжет эзләдем һәм теманы, һәм менә шулай туры килде. Без фанатиклар шикелле аларның язмышы белән яшәдек үзебез. Нәҗми Әдһәмова пары 20 гасыр башында Казан әдәбиятында һәм мәдәни тормышында күренекле шәхесләр. Шәриф Камал музеенда аларның исемен халыкка яңгырату турында фикер алышуда булды. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Кемерово шәһәрендә татар теле дәресләрен курчаклар аша өйрәтә башлаганнар. Аның авторы Рәйхана Григорьева. Ул кызы һәм оныгы белән татар курчаклары ясый. Иң яхшы үрнәкләрне бүген Кемероводагы татар музеенда күрергә була. Әйтергә кирәк, Рәйхана ханым әлеге музейны коручыларның берсе дә. Ни сәбәпле ул татар курчакларын ясауга тотынган? Аларга ихтыяҗ бармы? Айзат Шәймәрданов Кузбастагы татар музеена юл тотты. Менә мин татар мәктәбендә укытам, татар телен, татар тарихын өйрәтәм, татар әдәбиятын белән таныштырам кешеләрне. И кызыксындыру өчен, анда балалар да безнең йөри, олылар да. Менә курчак белән иллюстрация күйтеп, курчаклар ясарга булдык. Вот башта без менә әбиләр, бабайлар ничек торган дип, шушы менә авыл өен искә төшерә баралар. Ой, безнең әбиләр шулай итәләр иде, шундый кием бар иде дип, мин дә генә истә тотып, үземнең әби бабайларның искә тотып, шушындый вот ясадык. Әлеге курчаклар татарның үткәненә, данлы шанлы тарихына алып кайта. Бу кулдан ясалган образларны бүген Кемерово шәһәренең фәнни китапханәсендә күрергә мөмкин. Нәкъ биредә Кузбас татарларының музее урнашкан. Аны коручыларның берсе Рәйхана Григорьева. Ул биредә татар теле дәресләрен алып бара һәм татар мәдәнияте учагын саклап тора. Бу хан Сафагари, актыгы Казанның ханы. Аның турында сөйлибез дәресләрдә. Сөембикә патша тоже, патша хатын Сөембикә. Аның турында дагы шул тарихын сөйлибез. Бу сәүдәгәрләр, 16-17 гасыр сәүдәгәрләре, аларның роле турында дагы сөйлибез дәресләрдә. И монда килгән кешеләргә татарларның нинди урын алганнарын, Россиядә нинди урын булганнарын. Рәйхана Григорьеваның тамырлары Татарстанның Саба һәм Теләче районнарына барып тоташа. Соңрак аның әтиәнисен Кемеровога укытырга җибәрәләр. Монда төпләнеп калалар. Әлеге курчакларны Рәйхана ханым ялгызы гына эшләмәй. Аңа аның кызы Юлия һәм оныгы Ева да ярдәмгә килә.
Еваның кулында Тукай әкиятендәге Шүрәле. Ул аны үз куллары белән ясаган. Для Шурале я сделала сначала базу, металлический каркас, а после этого я эпоксилином нарастила голову с нуля, когти, стопы, ну и, в общем-то, ткань обшила. И сколько времени занимает? Примерно неделя уходит на создание одной куклы. Вот к нам приезжал ваш театр, со сказкой Сонаса, и мы были очень вдохновлены. Юлияга татар темасы илхам биреп тора. Мула, его жена, да, вот это мои, наверное, из последних таких работ. Хочется просто показать, насколько, может быть, эта культура нам близка, насколько в то же время, может быть, она немножко другая, ну, насколько с течением времени менялась эта культура, и каким образом мы пришли к тому, что мы сейчас имеем. И вот невеста тоже. Я была сама удивлена узнать, что они уже вроде их никак читали, но в то же время вот выглядели конкретно вот так. Поэтому мы привели вот такие вот фотографии, ну вот как есть. И нам, мне кажется, это гораздо интереснее, чем нежели просто смотреть на фотографии. Шул рәвешле Райхана Григорьева гаиләсендә курчак ясаучылар династиясе барлыкка килгән. Мин үзем рәсем ясарга ярата идем, но минем образование юк иде. Шуның өчен менә кызымны художественный мәктәпкә укыттым. Инде Еваны дагы инде ул дагы художественный мәктәп бетерде. Шуның өчен аларның менә карашы профессиональныйрак. Бүген әлеге курчакларны интернетта да саталар икән, аларны заказ буенча ясыйлар. Башка төбәкләрдән дә ихтыяҗ бар диләр. Мои бабушка и дедушка были мулла. Татар музеенда бүген курчаклардан тыш рәсемнәр, татарча, латин һәм гарәп хәрефләрендә басылган иске китаплар белән танышырга мөмкин. Татарлар бирегә еш килә. Музей апрель айында ачылуына карамастан инде популярлык та казанган. Монда башка милләт вәкилләре дә йөриләр ди. Киләчәктә Кемеровда татар мәдәнияте үзәге ачарга һәм шунда зурак музей ясарга җыеналар. Райхана Григорьеваның планнары зурдан. Идел Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын тасвирлаган зур экспонат ясарга тели. Ул курчаклардан торачак. Файза Шаймарданов, Татарлар, Кемерово шәһәре. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Казакъстанның татар үзәгендә тартария чәчәкләре. Безгә бүген Кыргызстаннан кунак килде. Үзе буш кул белән дә килмәгән. Татарстанның Кече Чынлы авылы мәктәбендә заманча алымнар белән укыталар. Сәламәтлек буенча алтын дәрәҗәдәге урындагы мәктәп булып саналабыз без. Үзбәкстанда яшәүче милләттәшебез Шәүкәт Айнетдинов. Бик сәләтле егет. Шафкатның юллары ачык була ала бирсә. Нурсултан шәһәренең Таң татар башкорт үзәгенә кыргыз рәссамы Настар Мамаевтан бүләк. Ул үзенең Тартария чәчәкләре картинасын тапшырды. Татарстан Республикасының иминлек билгеләре төшкән рәсем җирле татар үзәге кабинетын бизәячәк. Әлеге иҗат эшенә рәссамны нәрсә илһамландырган? Әдилә Төхбәтова белеште. Кыргыз рәссамы Настар Мамаев Нурсултанда эш мәсьәләләре буенча юл тотты, әмма җирле татар үзәге белән очрашырга мөмкинлектән кулдан ычкындырмады. Үзәккә кунакка килеп Тартария чәчәкләре картинасын бүләк итте. Тик кунакны да бүләксез калдырмадылар. Таң татар башкорт үзәге активистлары рәссамга Ак калфак клубы осталары ясаган милли баш киемнәре һәм Казакъстан Республикасы бәйсезлегенең 30 еллыгына багышланган китап тапшырдылар. Настар Мамай 1960 елда Кыргызстанда туа. Рәсем ясау белән балачактан ук шөгыльләнә. Австрия, Һиндстан, Төркиядәге халыкара күргәзмәләрдә үз картиналарын тәкъдим итте. Вена академиясында укыганда илләрнең борынгы карталарын карап, архивларда очраклы рәвештә Тартария картасына юлыккан. Бу мөгаен хәзерге Татариядер дип уйлады ул. Аннары телевизордан Россия президенты Татарстан Республикасының беренче президентына Тартария картасын тапшыруын күреп, ул үзенең табышында искә төшерә. У меня родилась эта идея, написать эту картину, где как бы цветы, красивые цветы, они символизируют нашу планету, и как бы она расцветает это, и от него идут такие аура такая, и карта Тартария.
Рәсемнең аскы өлешендә үз тарихларында илләр уза торган караңгы һәм якты юллар сурәтләнгән. Шулай ук иминлекне символлаштыручы ләлә чәчәге. Как и у всех других республик, были светлые полосы, были темные полосы. И этот путь, я думаю, они прошли и пришли вот к этому вот благополучию. Я считаю, что процветание татарского народа вот в этой картине. Рәссам сүзләренчә, бу сурәткә ул зур фәлсәфи мәгънә керткән. Та нация, которая забывает историю, та умирающая нация. И мне бы хотелось бы, чтобы все республики знали свою историю. Кунакны болай гына җибәрмәделәр. Шәй һәм милли ризыклар белән сыйланып, күңелле әңгәмә барышында Казахстан һәм Кыргызстанның күренекле татарлары турында искә төшерделәр. Бүген безнең өчен бик куанычлы көн. Безгә бүген Кыргызстаннан кунак килде. Үзе буш кул белән дә килмәгән. Бик матур безнең татарларның тарихын күрсәткән сүрәт алып килде. Бу көн безгә тарихи көн булып калачак. Тартария чәчәкләре картинасы кабинетта үзенең мактаулы урынын алды һәм киләчәктә һәр кунакны елмаю һәм шатлыклы кәеф уятып каршы алачак. Әдилә Тухбәтова, Татарлар, Нурсултан шәһәре, Казахстан. Юлыбызны Татарстан Республикасының Шүпрәле районына юнәлтәбез. Кече Шынлы авылына. Төгәлрәк итеп әйтсәк, Кече Шынлы мәктәбенә. Белем йортының тарихы 4 еллык башлангыч мәктәп буларак 1925 елдан башлана. 1972 елда яңа 2 катлы бина төзелә һәм урта мәктәп ачыла. Ул елларда балалар саны шул кадәр артып китә, хәтта башлангыч сыйныфлар өчен янкырма ясарга мәҗбүр булалар. Бүген дә мәктәп шаугыр килеп тора. Дөрес, балалар саны 100-гә дә тулмый. Әмма хикмәт сонда түгел. Укучыларга нигезле белем, тәрбия бирүдә кулланыла торган алымнар һәм шартларның заманча булуында. Хәзер үзегез дә инанырсыз. Киләсе видео язманы карыйк. Сәламәтлекне ныгыту үстерү буенча безнең мәктәптә шартлар тудырылган. Барсы да диярлек. Менә шундый кабинетларның берсе безнең релаксация бүлмәсе. Әйдәгез, рәхим итегез шунда. Кабинетта аквариум, ком өстәле, йомшак пуф, утлар, укучылар белән әлеге бүлмәдә ял мизгелләрен оештыру һәрбер укытучының дәрес программасына кертелгән. Бүлмәне җиһазлау тулысынча грант акчасы хисабына. Фәнил Җамалетдинов директор вазифасында сентябрь аеннан башлап Кече Шынлыда туып үскән шушы мәктәпне тәмамлаган. Югары белем алганнан соң 2002 елда эшкә кайта. Бүгенге сәткәндә безнең мәктәптә 79 бала белем ала, 21 укытучы эшли. Мәктәбебез безнең кайнар ризык белән тупландырылган. Укучылар безнең белемне ала татар телендә. Шулай ук безнең мәктәптә менә төгтәрле түгәрәкләр оештырылган. Шулай ук спорт юнәлешендә дә хоккей мәйданчыгыбыз бар, хоккей уйнылар кышлыгын. Кыш көннәрендә һәм көрәш секциясе алып барыла. Сәламәтлек буенча алтын дәрәҗәдәге уровендагы мәктәп булып саналабыз без. Балалар саны күп түгел, әмма без өмет белән яшибез ди директор. Менә быел 1нче сыйныфка 10 укучы килгән. Бу авыл өчен яхшы күрсәткеч. Казан безнең бик матур. Укучыларның барысы да татарча сөйләшә. Әби-бабай тәрбиясендә үскән сабыйлар, балалар бакчасында да татар теле буенча бик күп эшләр алып барыла ди. 37 ел дәвамында шушы мәктәптә белем бирүче Гөлүсә Бохарова. Балалар русчаны да әйбәт беләләр, русча да арышалар. Дәресләр безнең күбесе татар телендә бара. Рус азбука дәресләрен мин үзем рус теле укытучысы да буларак русча алып барырга тырышам. Балаларны кызыксындыру максатында безнең инде мәктәбебездә бөтен мөмкинлекләр бирелгән. Безнең бик яхшы кабинетларыбыз һәм балаларның әти-әниләре дә бик кызыксынып, укулары белән кызыксынып, төрле чараларда катнашып, бик күп төрле чаралар үткәреп торабыз. Сезне башка телгә тәрҗемә итүче Татар теле һәм әдәбияты дәресләренә аерым тукталсак, бүген мәктәптә 3 ана теле укытучысы без Зөбәрҗәт Әхмәдулованың дәресе вакытына туры килдек. Ул 1987 елдан башлап балаларда татар теленә мәхәббәт тәрбияли.
Элеккеге һәм хәзерге чорны чагыштырып китсәк, алар арасында аерма бар. Элеккеге вакытта балалар китапларны бик күп укыйлар иде. Хәзер инде китапларны уку әзрәк, ләкин инде балалар кирәкле мәгълүматны әйткәннән соң инде интернеттан алып һәр вакытта әзерләнеп киләләр. Уку, дөрес әдәби китапларны укуның роле зуррак. Татар теле һәм әдәбияты 5-дән башлап 11-нче сыйныфка кадәр укытыла. Төрле сыйныфларда, төрле күләмдә. 5-нче классларда 5 дәрес, 2 әдәбият, 3 татар теле, 6-нчы сыйныфларда да шулай, 7-ләрдә 2-гә 2 татар теле, 2 әдәбият, 8-нче сыйныфларда 2 әдәбият, 2 татар теле, 9-ларда 3 тел, 2 әдәбият, 10-нчы сыйныфларда 2 татар теле, 1 әдәбият факультатив рәвештә оештырылган. 11-нче сыйныфларда да бар бездә 11-ләр 2 татар теле һәм 1 электив курс әдәбиятны үтәбез. Туган телгә, милләткә мәхәббәт дәрестән тыш чаралар аша да тәрбияләнә. Бүген мәктәптә 8 түгәрәк эшли. Түгәрәккә инде барлык сыйныф укучылары да йөриләр, кызлар инде. Менә бу ясаган әйберләр мәктәптә төрле чаралар үткәрәләр. Менә шу чараларда алар калфакларны кийләр, бийләр, шул калфакларны киеп. Шулай ук инде менә төрле күргәзмәләргә алып барабыз аларны. Түгәрәккә минем 7-нче сыйныф укучылары һәм шулай ук 2-нче сыйныф укучылары йөри. Менә бу 7-нче сыйныфлар белән инде без 5-нче елдан бирле шөгыльләнәбез. Чөнки квелинг бит инде ул аристократкалар шөгыльләнә торган шөгыль. Без шуны дәвам итәбез. Конфетницалар ясыйбыз. Татар хатын-кызларының бизәнү әйберләре булган алкалар һәм инде күкрәкчәләр иҗат итәбез. Альбина Вәлиева сынлы сәнгать тылсымлы балчык түгәрәге җитәкчесе. Инде 15 ел дәвамында Орча педагогия училищесын тәмамлаган Ульяновск шәһәрендә әлеге юнәлеш буенча әзерлек уза. Әйтергә кирәк, укучылар тарафыннан кызыксыну зур. Шималны да балалар үз көчләре белән таба. Без менә балалар белән кискенне балалар мәктәпкә җыелганнан соң экскурсия ясап, әлеге елгага, Чынлы елгасына төшәбез. Һәм аннан үзебезгә кирәкле материалны инде күк балчык дибез инде, шул күк балчыкны кыш буе курчак ясарга, әйберләр ясар өчен туплап куябыз үзебезгә. Иң мөһиме теләк, шартлар шәһәр мәктәпләреннән бер дә ким түгел. Кеше Чынлы белем йорты турында сөйләүебезне киләсе тапшыруларыбызда дәвам итәрбез. Гөлия Садыкова, Татарлар, Чүпрәле районы. Ноябрь ахырында Казанда заманча мөселман мәдәнияты халыкара яшьләр фестивале узды. 10 илдән килгән катнашучылар үзләренең милләтләрен таныту, милли колоритларын күрсәтү, Татарстан Республикасы аның гореф-гадәтләре һәм мәдәнияте белән танышу өчен башкалага килделәр. Фестивальдә катнашучыларның берсе Үзбәкстанда яшәүче Шәүкәт Айнетдинов. Ташкентка кайткач, ул безнең махсус хәбәрче белән фестивальдән һәм Казанның үзеннән алган тәэсирләре белән уртаклашты. Шара йолдызлык арт-резиденциясендә узган. Фестивальдә яшьләр 18 яшьтән 35 яшькә кадәр булган 100 кеше катнашкан иде. Барлыгы 25 илдән 250 кеше гариза тапшырган иде. Да, атмосфера была очень позитивная, дружелюбная. Было очень много волонтеров с Казани. Они очень сильно нас поддерживали, помогали, как-то мотивировали. С участниками тоже очень много общались, фотографировались, обменивались каким-то опытом. Я выбрал песню «Ауылда». Она мне очень нравится, она очень зажигательная, танцевальная. Про деревню, молодежная, про любовь. Вот. И очень хотелось исполнить именно эту песню на таком масштабном фестивале в Казани. Фестивальнең төп максаты ислам хезмәттәшлеге оешмасына кергән илләр һәм Россия төбәкләре арасында оригиналь авторлар, башкаручылар һәм иҗат коллективларын ачыклау һәм аларга ярдәм итү. Я считаю очень важным проводить такие конкурсы, участвовать на таких фестивалях, так как в таких конкурсах раскрываются новые таланты, молодежь раскрывается с разных других сторон, показывается культура молодежи разных стран. Шәфкат Айнетдинов безнең ансамбльдә җырларга, биергә,
шигырьләр укырга, концертларны алып барырга өйрәнде. Бик сәләтле егет. Безнең ансамбль, мин үзем дә бик горурланам. Шундый зур гала концертта катнашкан өчен. Мин уйлыйм, Шавкатның юллары ачык була ала бирсә, тагын да зур конкурсларда катнаша. Шараның Идел буе Болгарында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу һәм Казанның ислам дөньясының яшьләр башкаласы статусында булу елы алдыннан узуы да символик мәгънәгә ия. Сәрвиназ Кәримова, Татарлар, Ташкент. Хөрмәтле милләттәшләр, бар дөнья бәхетле булсын дисәң, өеңә ашык, гаиләңне ярат диләр. Гаиләләребезне саклыйк, шул ук вакытта тел, дин, милләт төшенчәсе дә гаиләдән башлануын онытмыйк. Исән-имин булыгыз.